Кайбер кешеләр турында ул туганда ук үзенең кем буласын һәм нинди профессия белән шөгыльләнәчәген белеп дөньяга килә диләр. Бу сүзләрдә күпмедер хаклык бар. Чөнки алар яшьли шушы профессиягә тартылалар һәм гомерләре буе аңа тугры булып калалар. Әлеге язмабызның төп герое да нәкъ шушындыйлардан. Менә тормыш җылга килеп чыкты минем авылда үсеп, яшь вакыттан бирле 5 яшында әти артыннан елап чаба идем, колхозга төшү өчен. Бүген дә әйтәләр әле, Ниязан Улыч, нишләп ятасың анда, нишлисең? Әйтәм, трактор ремонтлыйм, трактор астында ятам. Бүгенге көнгә кадәр шушы тракторлар белән эшләп киләм. Әтисенә ияреп авылдагы техника паркына йөри, руль артына утырып җир сөрә, ватылган техниканы тергезергә булыша, институтта укып, белем туплый, төрле оешмаларда хезмәт юлы үтеп, профессионаллыгын күтәрә. Хезмәт юлын гади механизатордан башлап, техник фәннәр докторы, профессор дәрәҗәсенә ирешә. Минем докторская диссертацияда научно-техническое, технологическое обеспечение, модернизация, восстановление энергонасыщенных тракторов деген тема иде. Мында формула изобретения, именно onun докторской формуласы, это определение ремонтопригодности техники. Мына bu формуланы мин һәр вакытта да укытканда да егетләргә өйрәтә идем. Мәдәми җырлар сез беренче чиратта шуны белергә тиеш. Менә шул формулага салсагыз, значит, анда 20 параметр, шул параметрларны куеп чыксагыз, крестикны әйтеп тә, хотя бы, значит, сезгә инде точно әйтеп бирә. Бу техниканы ремонтласаң сыйфаты буламы? Кирәге чыгамы, экономикага düşәт итәме бу, күпмегә төшә бу, ничә ел ул трактор эшләячәк дигән ответны син алдан ук аласың. Менә шуңа кирәк наука. Бар бит инде карап торабыз, санап торабыз, китереп ыргыта идек ремонтка, техникаларны яса. Ясауда эффективность бармы? Аның өчен без йөзебезне бирергә тиеш кешегә. Беренчедән, условиес без авылларга кире кайтырга. Хәзер инде күп кенә авыллар күренә башлады. Бик мотор авылларыбыз күренә башлады. Халык та шунда эшли. Ябышып торып аңладылар җирдә эшләүнең кирәк икәнлеген. Республикада 28 хуҗалык, тагын да артты инде ул. Бара-бара шулда бөтен эш эшләнәләре кул кеше белән. Менә бу Ниязан Улычның безгә яшь специалист килүе, берләшмә, зур берләшмә, яшьләр җитештерү берләшмәсе, бер 8 еллап эшләдек без аның белән. Ну, самый главный бер әйтәсем килә менә шушы замандаш передачасына дип әйтим инде. Аны безнең Татарстан халкы карар дип ышанам. Республикада ул вакытта зеленый горох дигән әйбер юк. Консерва банкалары кайта шитилдән сөйләшәбезгә чакырып алдында мәтүне яшбай. Нишләп була? Татандык бу эшкә без Норман совхозында модуль Татариядән яшел борчак цехы. Бездә үсә яшел борчак. Үстереп була, но моны бит эшкәртергә кирәк. Аны банкка сарыга кирәк. Менә шул әйберләрне аның монда бик зур заслугысы, конечно. Әле уңа түгел. Biz şirindirni, kişirini, soğan üstürünü barsında kol kişi bitirip mekaniklaştırdık. Mine ol pavarotli momentlar, ol hazırda hatırda. Tizgide bulmadı ol, jingilde bulmadı, no. Mine şundi spesialistler bulanda, şundi işin bilip, birilip işlevişler bulanda da kardeş işler bula. Mine şundi yigitler kübrek bulsa, Tataristanımızda, Rusiya'mızda da işler bütençelik barır idi.
Әйе, Нияз Зәйнулла улы яшьтән үк җир эшен үз иткән һәм бөтен гомерен җир эшкәртүгә, авыл хуҗалыгы өчен кирәкле техниканы өйрәнүгә, хезмәт кешесенең эшен җиңеләйтүгә багышлый. Біз заводны гына түгел, аның станокларын, кешеләрен саклап калдык бүгенге көндә. Һәм менә бу заводыбызда менә шундый төрле без детальләр ясыйбыз. Һәм аларны инде даже немец тракторына, япон тракторларына да ясап бирә алабыз. Аның өчен сызымнарын сызып, сызымсыз да образцлары белән беген ясыйбыз. Беген сату, алу белән генә яшәп барып булмый. Шуңа күрә инде без бу техникаларны алып, аларга төрле орудиялар ясыйбыз. Ул бит трактор алып, трактор үзе генә җирне эшкәртәлми, ипи пешерми. Аңа кирәк сукасы, аңа кирәк адвалы, аңа кирәк культиваторы, силкасы. Бу эшләрне инде без монда башкара алабыз, ясый алабыз. Аның кирәге бу булса, без инде аның ярдәмче орудияларын бирдә ясый алабыз һәм үзебез ясап аларны бирәбез. Безнең җайлашманы үзебездә ясау. Аның бит менә бу җирдә эшләгән техниканы ул тиз ашала, тиз бетә. Аны нишләп бу адвалны, бульдозерны, ковышны алардан без алырга тиеш. Үзебездә 2 ел эшләрлек ясасак та, 2 елдан соң бездән алмаштырсак та, ул 10 тапкыр юнрак кәтшә безгә. Инде ул шулык инде адвал аны ход немецныкын ал, ход безнекен яса. Нияз Зәйнуллович ул җир кешесе. Ул институтны бик яхшы укып бетергән. Аңа кадәр үз районында механизатор, помп-комбайнер булып эшләгән. Мин эшләгән чорда, мин Балтач сельхозтехникасында заместитель идем. Ул эшләде шул ук эштә Дрожжаной сельхозтехникасында. Ул любой эшкә тотынса да, егетләрчә җиренә җиткереп башкара иде. Һәм һәр вакыт аның новаторский идеялар башында иде. Үзенчә эшләде, үзенә үз хезмәте белән юл салып барды. Нияз Зәйнулла улы аграр тармакның бөтен тирәнлегенә кадәр төшеп, аны яхшы аңлап эш итә. Яңадан яңа кулланмалар уйлап табып, аны фән белән ныгытып дәлилли, яңалык кертеп, тапкыр акыл белән эш итә. Техникага модернизация кертә, ягъни камилләштереп, заман таләпләренә туры китереп яңарту, шушы җирлек өчен яраклаштыру, җайлаштыру белән шөгыльләнә. Безнең производство төрле эшләргә тиеш һәм гибкий дигән әйбер бар, гибкость кирәк. Әгәр дә бегән эш булмаса, без тиз генә икенче төрле эшләргә тиеш, икенче төрле машина ясарга тиеш, икенче төрле орудие ясарга тиеш. Һәм шулай итеп үзебезнең халкыбызны, үзебезнең рабочларны ашатырга һәм илебезгә дә файдасы булсын. Сез күрәсез, бу модернизация дигән эшләрне без барсында башкарып торабыз. Монда нинди генә җайланмалар юк, нинди генә орудиялар юк, безнең техникага элеп эшләтә торган. Шул вакытта инде без үзебезгә әз булса да заводыбызны тотарлык акча алабыз һәм файда китерә алабыз үзебезнең республика, үзебезнең халкыбызга. Нияз Зәйнуллович наряду со своей производственной Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов җитештерү тармагында эш алып бару белән бергә безнең уку йортында студентларга белем бирү практикасын укыта, өйрәтә. Һичшиксез, үзләренең тормышларын җитештерү хезмәте белән бәйләргә теләгән студентлар өчен бу бик файдалы һәм кирәкле юл дип саныйм. Чөнки укучылар ул төзегән заводта хезмәт практикасында үтәләр. Укыган вакытта ук хезмәт юлының ничек булачагын күреп, аңлап үсәләр. У него сфера деятельности я бы выделил 3. Это производство. Мин аның эшчәнлеген 3 төргә бүләр идем. Беренчесе производство, ягъни җитештерү тармагы, икенчесе фәнли эшчәнлек, өченчесе яшь буынга белем һәм тәрбия бирү. Бергә хезмәт юлын үткәндә мин аның чыннан да зур белемле, принципиаль, үз сүзендә торучан һәм алдына куйган бурычларын җиренә җиткереп башкаручы кеше икәнен инандым. Ул Совет иленнән калган җитештерү объектларын саклап
ала алды һәм аны бүгенге көн таләпләренә туры килерлек итеп жайлаштырды. Россия һәм чит ил җитештерүчеләре белән һәр даим тыгыз элемтәдә тора. Фәнни юнәлешне дә читкә какмый, яңа техник жайланмалар уйлап таба. Бүген дә Мәскәүдә эшләп килүче диссертация яклау советы әгъзасы булып тора. Әйтеп үтү урынлы булыр. Университетның профессоры Сергей Яхин Нияз Зайнулла улы укучысы Мәскәүдә докторлык диссертациясын яклады. Люди вот этого поколения и яркий пример Нияз Зайнуллович. Әлеге буын ул шыр кешеләре, шулар арасында Нияз Зайнулла улы да бар. Тирән аналитик акыл белән эш итүчеләр буыны. Һәр вакытта да кирәкле юлны сайлап ала беләләр. Үзләренең төпле фикерләре бар. Ул фикер бәлки минем фикерләрем белән дә, башкаларныкы белән дә туры килмәскә мөмкин, ләкин алар буш сүзләр түгел. Еллар аша өйрәнеп, укып белем туплаган кеше фикере. Многолетний опыт. Без уйларга тиеш. Беген ничек саклап калырга ризыкны, ашауны, аны ничек иттереп, дөрес иттереп халыкка җиткезергә. Соңгы елларда Нияз Зайнулла улы тагын бер зур тармак буенча эш алып бара башлый. Татарстанда үстерелгән игенчелек продуктларын эшкәртү юлы белән кеше организмына файдалы ризык, сыйыклык җитештерү. Әлеге продукт хәләл һәм чиста продукт, кеше тәненә бары тик файдасы гына була дип раслый. Әлеге продуктны тәкъдим итүче героебыз. Бөтен дөньяда беген үзе үстергән продукцияны, ул хуҗалы продукциясын үз куллары белән эшкәртәләр. Янәшек шул ук авылда, шул ук районда күп перерабатывающие предприятиеләр куялар. Без әздән башлап булса да, үзләре үстергән продукцияны аны эшкәртсәләр, шунда ук. Алар беренчедән берләр иде, күрерләр иде, сыйфатлы кирәк базирна. Анда удобрениесында санап кына салырга, гербицидлар применятмәскә дип әйтә ул кеше. Үз күзе белән, мин бит шуны ичәм, шуны ашаячакмын мин аны дип. Бик авыр задачалар түгел. Менә минем бу растительное молочко дигән инде, безнең үстергән ырлыклардан аларны үрчетеп, үретеп ясалган экстракт зерна бик зур сыйфатлы һәм бик кирәк әйберләр. Моны инде минем генә түгел, бу заслуга. Мин аны австралийский лауреат Нобелевской премии генетиклар эшләрен карадым. Японец лауреат Нобелевской премияның окно питания дигән изучать итеп, итальянцларның нинди мәддәләр табып, бу иммунный система кешенең күтәрергә генетически цепне саклап калырга икәнлеген укып, битенесен бергә кушып, уйлап карадым да, оказывается, H-ступеньне биоперерабатывающий тезеп була икән машина дип. Ул машинаны мин бүгенге көндә изобретение язып, Берлинга барып, Европада регистрация ясадым. Россиядә регистрация ясадым. Һәм Женевага ебәреп, Женевада регистрация ясадым, немец теленә әйләндереп. Нияз Зайнулла улы үзебездә Казанда үз кеше белән җитештерү объектын аякка бастырып эшләтеп җибәрде. Бик кыска вакыт аралыгында Кытайлар да бу эшкә берничә ел вакыт сарыф иттеләр. Ә ул тиз арада оештыра алды. Бүгенге көндә шул заводта җитештерелгән продукт 100% экологик чиста, алыштыргысыз продукт. Без бит шул кадәр тәртипсезләндек хәзер. Утырып ашасак, зур иттереп кырсак тулгынча ашыйбыз. Улсында, бусында кешенең организмына керәшә инде на выживание. Ә менә бу сыйыклык, бу химический состав менә бу сыйыклыкның кешенең каны белән бертерле. Аның дозасы бертерле. Татарстаныбызда шуны тәге, мин аны даже национальный продукт дип атар идем үзебезнең татар халкы өчен. Чөнки аны хәләл иттереп үстергә бер нинди җитезгән авырлыгы юк. 5 көн сырсыты кебек, менә сауган сырсыты кебек, 5 көн артык сакланмый. Һәм без өйрәнергә тиеш.
Оны беген жасадық та, беген кішінің стеліне кетіріп қойырға. Ондай возможностар беген бар. Мені бітірісім бірге көшіп, тракторынан тұтынып, переработкасына қадар, хранениесі, упаковкасына қадар бізде ясап бола. Комплектешлерін алайық, Китайдан алайық, Германиядан алайық, бик қаты кереклерін комплектаттық әмәләкен өзіміздің қолыбыз білән, өзіміздің халқыбыз білән, біз ол техникалар жиық та һәм ауылларымызға жеткізік. Міне бұл фәнге һәм оқуға мен яштанық тартылдым һәм Аллаға шүкір, ол мені зор оңышларға жеткізді һәм өзімнің тұрмышымда бик көп жерлерде оқып, бик көп әбірлеріне біліп, менен де тырыштым аларны жерге жеткізірге. Өзіміздің халқыбызға жеткізірге, өзіміздің Татарстаныбызда эшләргә. Менә шундый уйлар, омтылышлар белән яши безнең замандашыбыз Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов. Дәүләтебез өчен, халкыбызның тормыш көнкүреше яхшырсын, җиңеләйсен дип кайгыртып иҗат итә. Яңалык тудыру сәләтен эшкә җигеп, армый-талмый хезмәт итеп яши.